Өстән аска 9 сан, 3 хәреф. Нинди кунак кадерле була? Менә Әлфия ханым, кунакларның төрлесе була бит инде, әйме? Теге кунаклар киләләр бит инде. Кайсылары бик кәефләре булмаган чаклары була инде. Шулай бит, әйме? Бик кәефсез генә сөйләшкән чаклары да була. Кайберләре менә шундый, шундый кунаклар килә. Әһә. Майлы. Майлы кунаклар. Ну, аның инде майлап, җайлап җибәрүе сездән тора торгандыр инде. Җайлы, җайлы кунак. Җайлы инде, менә шундый кунаклар җайлы була. Җайлы кунак. Җайлы була. Но бу очракта җавап ул түгел. Назлы ханым. Наз. Наз, назлы кунак була, әлбәттә. Җавабын кабул итәбез. Бер баллны сезгә тапшырабыз. Кайда безнең чишмә башы? Туктап калган агышы. Тукталган чишмәләр кебек Минем нәсел язмышы. Таңнарга чыгып эзләсәм, Табармын чишмә башын. Кайда сезнең чишмә диеп, Сайрыйдыр минем сандугачым. Чираттагы сорау өстән аска 17 сан, 5 хәреф. Карама нәрсәгә, ә кара йөрәккә диләр. Менә шул җиргә карамаска кушалар инде, ә менә йөрәккә кара диләр. Гүзәлия ханым? Уңга. Уңга карасаң да юк, сулга карасаң да юк сулга булып чыкты әле монда. Таңсылу ханым? Карама беләккә. Карама Кара беләккә, йөрәккә. кара йөрәккә диләр. Менә монда җавабы дөрес, бу баллны без сезгә тапшырабыз.